Баштан Республикасы Батыр районы Татар сыныбы урта мектебенең 4-нче сынып укучысы Хисамов Файнур Муса Джалил Балайкысы. Ак мамык мендәрнең эченә күмелеп, уйыклы итесенә сыкланып үләрле, күкрәген тутырып, яширкен суаудан, алберхе тиненә азгына суланган. Битләре паралма, миләүшә керфеге, тир белән чыланган, ефәк чәч бертеге, эстеннән ул тибеп, ачырган юрганын, эч бер тек кашында, жыярган булгану, бадиянмы, нәркисме, хуш исле кучагы, куенында билгеле, иң сөйгән курчагы, шылт иткән тавыш юк, бүлмәдә шундый тын. Кешеләр сөйләшә, үзара шыпыртын, чү, акрын, идәндә нык басып бирмәгез, йокласын туйганчы уята күрмәгез. Бүлмәдә чыбын бар иде, аны да шәл белән кудылар. Күрегез, ни кадәр баланың кадерле йокысы да назлы күңленә ана.